Сәлем, дуслар, сезнең белән Алина Саф и Караш яңа клип чыгардылар. Безгә шундый зур бүләк ясадылар. Карыйбыз бергә безнең Караш. Караш, Караш, Караш. Лампочки. Шундый волшебный кебек ясадылар. Akar bilen kaplandı, tire-yak maturlandı. Tılsımga әкиятке ышану көчәйді. Ничә яшь кенә сиңа булса да, балалык самимилыгы бетсә дә, хыялларга хыянат итмә, теләкләр чынга ашмас димә. 2020 киләчәк безнең кулда. 2020 бул безнең. Мен беләм шундый идея ясадылар. Егерме, егерме. Теперь все так в Инстаграме будут делать. Бик матур. Алар шундый матурлар. Сәлем, кыш бабай, сиңа яза бер малай. Телим шыршы төбендә, айфон белән машина. Шаяртам иң мөһиме, 2020 Микки Маусның елы, безгә булыр күңелле. Чынлап торсын. Вот меня Динармда бик матур рэп укыды. И Дамир шундый чыкты, шундый Микки Маус кебек, шундый милашка. Бик шундый матур, волшебный, шундый уйныйлар, матур свитерларда, кызыл, яшел, такие как веселые, как друзья, все такие, рәхәтләнеп. Дуслар кебек они, так дуслар. Һәр өйдә балаларның гөлүе, чын күңелдән шатланып, каршылык яңа елны. Ничә яшь кенә сиңа булса да, балалык самимилыгы бетсә дә, хыялларга хыянат итмә, теләкләр чынга ашмас димә. Яңа ел белән, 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 яңа ел белән. 2020 очрашуларның елы, без әзер инде күптән, күрешербез бик тиздән. Аларның хәзер тур бара. Менә Йошкар-Оламында юк. Түбән Кама тоже юк. Хотя алар концерт Түбән Камада була. Мин анда түгел. И бүтте, ну и да, Йошкар-Ола Татарстанда түгел, так что монда килмиләр. Казанда булды. Әйе? Казан. Ну, Казанда булды. Бик матур клип, меня бик ошады, шундый уютный, җылы, карыйсың да и такой таешь, и тоже хочешь там бегать по магазинам, кидаться, так развлекаться. Все было волшебно, красиво. Мальчики, молодец. Рэпчик, Динар. Этот прочитал, так интересно. И Руслан смешной такой. Дамир был милый, а Руслан... Ну, Руслан, как всегда, тоже на высоте. Мен бик ошады. Сезгә ошадымы? Рәхмәт сезгә карарган өчен. Сезнең белән булды Алина Саф. Сабыгыз, дуслар. Комментарийга языгыз миңа. Нинди момент сезгә ошады?